Muhterem Rüstem Nurgaliyoğlu, Қазақстанда яшәүче татарлар исеменнән сезне һәм сезнең белән бергә бөтен татар халкын Татарстан Республикасының 100 еллык уңае белән котларга рөхсәт итегез. Без Қазақстандагы 200 меңнән артык татарлар һәр вакытта үзебезнең бер бөтен татар халкының аерылмас бер кисәге дип таныйбыз. Тарихи ватаныбыздан еракта яшәсәк тә, халкыбызның олы бәйрәменә ихлас күңел белән кушылабыз. Республикабызның 100 еллыгы бөтен дөньяга таралган барлык татарлар өчен дә куанычлы бәйрәм ул. Кадерле Рөстәм Нургали улы, без сезне һәр вакыт Татарстанның гына түгел, бөтен татарларның да иң югары җитәкчесе дип исәплибез. Сезнең Казакъстанга килүләрегезне, әңгәмәләрегезне, милләттәшләргә ачык йөзле булуыгызны без мактанып искә алабыз. Чын күңелдән рәхмәтләр белән сезгә сәламәтлек һәм озын гомер телибез. Бәйрәм көннәрендә берләшкән һәм аерылмас бөек татар халкына үзебезнең тирән ихтирамыбызны җиткерәбез. Туган татар халкына һәм кадерле Татарстан Республикасына яңадан-яңа зур уңышлар телибез. Татар халкы яшәсен. Татарстанга дан. Без бергәбез.